إلهي أمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Раббым, укыган җомга намазыбызны кабул кылып, киләсе җомгаларны да саулык, сәламәтлек белән каршы алып, гыйбадәтләр белән үткәрергә һәммәбезгә насыйп ит. Бирахмәтикә ярхәмәр рахимин. Тәмам.